Район үзәге югары яркәй, ямьле яз табигаты кебек көннән-көн матурлана, ямьләнә, төзекләнә. Монда авыл халкының өлеше зур. Алар ярдәме белән 2нче ай дәвамында бик күп чистарту, төзекләндерү, яшелләндерү эшләре башкарылды һәм ул бүгенге көндә дә дәвам итә. Әлеге вакытта барлык учреждение, оешма, предприятиеларына, полисадникларга, аллеяларга, паркларга тормышыбызның бизәге булган чәчкәләр утыртыла. Аеруча салкыннарга чыдам һәм көзнең соңгы көннәренә кадәр шау чәчәктә утыручы сальвия, астра, петуния, бархатцы сортлы чәчәкләренә өстенлек бирелә. Гомумән, быелгы җәйдә район үзәген 40 меңгә якын чәчәк бизәячәк. Аларның барысы да уют җәмгыяте теплицасында үстерелгән. Күмәк көч тау актара дигәндәй, район халкының тырышлыгы белән тирә-ягыбыз ямьләнә, күркәмләнә. Ә безгә, райондашларга, күп көч түгеп эшләнгән эшкә битараф булмыйча сакларга гына кала. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.